Kızlar, bu ne Felix? Felix Ухи, а был Flex. Haumar Muhtar, dedim Allah'a Köse Kıvayım komandaları. Сәлем! Әйдәлек танышып үтәйек. Был Амалия. Алтын зур булмай, тик Растишка ашамай. Ашармсың? Амалия, Алла, хорот ул, Растишка, түгел. Был Данис. Командала иң тәжрибеле кеше. Данис, һин Аллага ышаныңмы? Пугачевга юк, Колайга айы. Был Ксюша. Башкорса бөтенләй аңламай. Ксюша, һин безне аңлаймы? Был инде Алтынай. Ул бик эмоциональ кызы. Алтынай үсеккән. Gold wrist, yeah, you might. Алтынай елмая. Gold wrist, yeah, you might. Алтынай көлә. Арслан, минем күлеп исем катты. Gold wrist, yeah, you might. Мустай Кәрим әйткән, без булгабыз, барбыз, буласакбыз, үзебезнең йортта еллар, тарих арбасында барасакбыз. Шуңа озакка тотмаек. Башлаем! Яз килә, кардар эри, тау таша, коштар елаяктан кайта. Һез кайдан ашагыз ул? Без Корылтайдан! Тарих дәресендә булган хәл. Тәк, Алтынай, 1919 елда ниндәй вакыйга булган? Бөек шагыйрь Мустай Кәрим туган. 1941 елда нимә булган? Шагыйрьгә 22 яшь тула. Мустай Кәрим Башкортстанның, хатта Рәсәйнең дә бөек кешеләренең береһе. Без уны ихтирам итәбез һәм ихтирам итәсәкбез. Һезнең алдыгызда Көсә Кәвән командаһы булды. Зур рәхмәт. Для всех моих команд, и без ответа.